Урта һөнәри белем бирүсе уку йорттары эш бирүсенең талаптарына яуап бирергә тиеш. Был мәгариф һәм икътисад үсеше өчен мөһим. Һаумыһыгыз, эфирдә интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан мәгариф һәм фән министрлыгының һөнәри белем бирү бүлеге баш эксперты Гөлсинә Килмәкова. Һаумыһыгыз, Гөлсинә Наиловна. Гөлсинә Наиловна, һуңгы елларда ошо һөнәри белем бирү система ул нинди үзгәрештәр, нинди үсеш кисерде? Һуңгы елдарда сынапта безнең урта һөнәри белем бирү уку йортларында зур гына үзгәрештәрне без күзәтәбез. Тәү чиратта безнең колледжларның матди-техник базаһы ныгытылды. Һәм шулай ук әлбәттә яңа специальностьлар да асыла бит инде. Шулай ук безнең колледжлар федераль проект профессионалитетка кушылды бит инде 22 елда һәм ошо проект секторында безнең бөтәһе бүгенге көндә 19 колледждың уку йортларын, уку корпустарына капиталь ремонттар эшләнде. Шулай ук яңа карамалдар һатып алынды. Был уку йортларының укыту программаларына ла эш бирүче предприятиелар менән берлектә үзгәрештәр индерелде. Һәм гомумән алганда безнең колледжларда һуңгы елларда шундай заманса һулыш алды дип әйтһәк, бер дә хата булмас. Был ошо 19 профессионалитет программаһына кушылган 19 уку йортында. 19 уку йортында гына түгел, әлбәттә безнең башка уку йортларында ла үзгәрештәр күп, чөнки безнең Башкортстан Республикаһы хөкүмәте тарафыннан да финанс ярдәм бүленә, капиталь ремонт эшләү өчен, шулай ук колледжларның матди-техник базаһын ныгыту өчен, шулай ук моны профессиональ чемпионаттан һуң калган бөтә яңа карамалдар безнең колледжларга тапшырылды бит инде һәм ошо эш һөдемтәһендә колледжларда яңа остаханалар асылды, заманса карамалдар менән тулыландырылды һәм әлбәттә безнең студентлар ошо карамалдар нигезендә шулай ук заманса белем алу мөмкинчелеге бирелде уларга. Шулай да Гөлсинә Наиловна, бына ошо профессионалитет федераль программаһына уга гомумән ничек кушылырга, нинди талаптар бар уку йортларына? Профессионалитет федераль проектына кушылу өчен тәү чиратта әлбәттә партнер предприятияны билдәләү кирәк һәм был партнер предприятияның кадрларга мохтаҗ булганлыгын һәм шулай ук моны ошо проектты финанс ярдәм итә алулыгы турында гарантиялы хат булырга тиеш. Чөнки профессионалитет федераль проектының төп үзенчәлеге ул уку йорты менән бергә предприятияның кадрлар әзерләүе. Һәм шулай ук моны ошо предприятие ул укыту программаларына ла үзгәрештәр индерә һәм үзенә кирәк булган кадрларны әзерләүдә шулай ук катнаша һәм артабан укып сыккан студентларны ул үзенең базаһына эшкә ала инде. Ягъни ул белгечләр әзерләүдә предприятие эш бирүсе туранан-тура катнаша дип әйтәләр. Әлбәттә туранан-тура катнаша. Шулай ук уку барышында производство практикаларын ошо предприятие нигезендә үтәләр һәм артабан әлбәттә студентлар был предприятие менән эшкә барганда таныш булалар бит инде һәм унда эшләгән карамалдарды ла улар яңадан өйрәнмәйдәр, тулыһынча эшкә инеп китү мөмкинчелеге бар. Ягъни улар кылган сакта ук был предприятие, завод яки фабрика менән таныш булалар, унда эшләйдәр инде. Әлбәттә. Был профессионалитет программаһына бары тик завод, фабрикалар шундай зур эре предприятиеләр гына кушыла аламы ул, әллә башка юнәлештәр буенча ла ошо профессионалитет программаһына кушылырга мөмкинме? Мәсәлән, авыл хуҗалыгы предприятиеләре. Әлбәттә, бүгенге көндә безнең авыл хуҗалыгы буенча ла үзәктәр асылды һәм тагы 2025 елда асыласак, сынап табында завод, фабрикалар, зур предприятиеләр гына түгел, авыл хуҗалыгы өлкәһендәге предприятиеләр да бар һәм шулай ук әлбәттә белем бирү кластерлары дигән юнәлештә бар. Бында инде шулай ук безнең педагогика юнәлеше буенча үзәктәр асылды, медицина өлкәһе буенча үзәктәр асылды, туризм, сәнгать буенча бит инде креатив индустрия. Шуңа күрә әлбәттә профессионалитеттың мөмкинчелекләре улар зур. Тик сәнгать буенча гына түгел. Сәнгать өлкәһендә генә түгел, башка юнәлештәрдә лә был үзәкләр безнең асыла һәм асылды күптәре һәм артабанда 25 елда ла асыласак инде. Шулай ук информацион технологиялар буенча менә 25 елда асыласак инде. Гомумән әле нимә күзәтәбез, Гөлсинә Наиловна? Мәктәптәрдә 9 класста тамамлагандан соң укучылар документларын алып, ошо урта һөнәри белем биргән уку йортларына барырга ынтыла. Директорлар үзләре һөенә, инеү балдары югары, конкурс зур, балалар теләп килә, хатта түләүле бүлектәргә укыйлар дип. Бұл нисектер акценттардың икенче якка
игътибарыбыздың икенче якка артуына килтермәсме? Бер ничә елдан һуң ошо студентлар төләүле һәм бюджет бүлегендә укып сыккан студентлар белгес булып сыккас, хезмәт базарында улар эшсез калмаҫмы? Барыһы ла эшле булырмы тимәкме? Эшле булыр, сөнки контроль кабул итү һандарын раслаган вакытта тәү сиратта эш бирүсе предприятиелар, эш бирүселәрдең менән килешеп төзелә бит инде ошо контроль кабул итү һандары һәм уларның заказы буенча кадрдар әзерләнә республикала. Ягъни был барыһы ла исәпле. Исәпле, әлбиттә исәпле. Бына республика башлыгының шундай бурысы куелгайны, күрше төбәктәр менән сиктәш райондарда ошо урта һөнәри белем бирү системаһын камиллаштыру, колледждарда яңа юнәлештәр асу. Әлеге вакытта был эш нисек алып барыла? Сиктә булган безнең колледждарның тәү сиратта матди техник базаһы ныгытыла. Шулай ук әйтеп киткәнчә, Башкортстан Республикаһы хөкүмәте тарафынан был колледждарга капиталь ремонттар эшләнде. Студентларда шулай ук яхшы уку йортларында уку йортларына ялеп итү өчен шулай ук әлбиттә менә ошо өлкәлә, ошо якта кирәкле булган специальностьлар һәм профессиялар лицензиялана һәм асыла. Бүгенге көндә ул талап ителгән профессиялардан әйтергә кирәк. Ул инде безнең шул ук информацион технологиялар юнәлеше буенча, шулай ук медицина өлкәһендә, сәнәгать өлкәһендә, машиналар төзү өлкәһендә кадрдар талап ителә һәм ошо специальностьлар менә ошо сиктәге яткан колледждарда лицензиялана инде. Димәк, бу эш бара бу җәһәттән? Эш бара, шулай ук әлбиттә кайһы бер юнәлештәр буенча кабул да ителде студентлар. Гомумән алганда, үзебезнең студентлар ситкә китмәһен өчен зур эшләр алып барыла. Мәсәлән, безнең Учалы колледжы, ул шулай ук сиктәш колледж бит инде. Менә был колледждың ятагы юк, ләкин уның матди техник базаһы бик яхшы, заманча карамалдар менән тулыландырылган профессиональ федераль проектында катнаша бит инде һәм менә бында ла ситтән безнең студентлар, абитуриентлар ситкә китмәһен өчен шулай ук Башкортстан Республикаһы башлыгының кушуы буенча инде ятак булдыру һорауы каралган һәм бүгенге көндә ошо юнәлештә эш алып барыла. Әле ятак төзелә димәк. Ятак төзелә ятакты булдыру эше бара инде. Гомумән башка колледждарда был студентларның яшәү шартларына килгәндә ул нисек оештырылган, шул ук ятактар, ремонт эшләнәме? Әлбиттә, ел һайын уку елы башланыр алдыннан косметика ремонтта эшләнә һәм шулай ук әле әйтеп киттем бит инде капиталь ремонтка шулай ук ятактарны ла төзекләндерү буенча хөкүмәт тарафыннан акча бүленә. Bundan тыш 2025 елда колледждарды капиталь ремонтлау буенча федераль программа үз эшен башлаячак. Ошо программала катнашу өчен безнең колледждарыбыз әле заявкалар җибәрде. Алла бирһә еңеп сыккалар. Бunda тәү сиратта профессиональ федераль проектында булган колледждар катнаша ала инде. Ошо заявкалар еңеп сыкка, безнең тагыла колледждарыбызда матди техник базаһы, уку йортлары һәм ятактары яңыртыласак. Гомумән яшәү шартлары студентларның шулай. Шулай ук яшәү шартларына килгәндә, соңгы 2 елда безнең республика тарафынан йомшак инвентарь бүленде. Бул инде йомшак матрас, юргандар, ястыктар бүленде. Гомумән алганда, әлбиттә, елдан ел яхшыртырга тырышалар инде ятактардагы яшәү мөмкинчелекләрен. Гөлсән Айрына, был бөтен булган белгечләрдә әзерләү, ул әлбиттә кадрдарга бәйле, укытучылар һәм осталар. Менә ошо мәсьәлә ничек тора? Әлеге вакытта укытучылар проблемаһы бармы, кадрдар проблемаһы колледждарда? Әлбиттә, юк дип әйтеп булмай, чөнки яшь кадрдар бигрәк тә кирәк бит инде уку йорт колледждарга шулай ук ялеп ителергә. Шулай ук менә безнең укытучыларның, колледж укытучыларының белем кимәлен камиллаштыру буенча ла мөмкинчелекләр булдырылган. Федераль проект профессиональ сектарында укыйлар улар. Шулай ук чемпионат юнәлеше буенча ла белемдәрен камиллаштыралар. Әлбиттә, укытучылар колледждарга эшкә килһен өчен уларга ниндәйдер стимул булырга тиеш. Шул җәһәттән әлбиттә безнең укытучылар өчен гранттар булдырылган. Республика башлыгы гранты бу ел һайын ошо грантта катнашып, безнең укытучыларыбыз, колледж укытучылары ошо грантта еңеп, улар үзләренә матди стимул да алалар инде. Бына теге яки был предприятие менән килешү төзегәндә, унан осталарны сакыру тәҗрибәһе ул бармы? Бар, әлбиттә бар.
Шулай ук мына ошо осталар улар дәресләрдә бирәләр, практик белемнәрен дә камиллаштыралар студентлардан. Шулай ук экзамен кабул иткәндә лә улар комиссия составында булалар инде. Һәм шулай ук чемпионатка әзерләгәндә лә студентларны әзерләүче мастерлар бар. Даим алганда, Гөлсинә Илюна, безнең республикала бына ошо урта һөнәри белем бирү системаһы ул һуңгы елларда ошондай камиллашты дип әйтә алабызмы? Әлбәттә, камиллашты дип әйтә алабыз. Һәм абруйлы арткандыр мөгаен. Абруйлы арткан дип әйтергә мөмкин, чөнки мына безнең быелгы елда 22 меңдән ашу бюджет урыны бүленгән иде. Шуның 90%-ын 9нчы сыйныфтан һуң килгән укучылар алды. Һәм әйтеп киткәнемчә, әлбәттә бу студентлар киләсәктә үз эш урындарын табыр дигән ышанычтабыз. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының һөнәри белем бирү бүлеге баш эксперты Гөлсинә Килмәкова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.